бабайның лапасы, хайваннар яши торган сарайы монысы. Менә моны ачып җибәрәбез дә кич белән хайваннарны, йорт хайваннарын кая кертәбез? Сарайга урнаштырабыз. Атны да туарып алып керәбез. Сарыкны да, кәҗәне дә балалар үзләре алып кереп урнаштыралар тиешле урыннарына. Менә бабайның анаклары шәһәрдән кунакка кайткач, бабай белән балыкка барасылары килә. Аның өчен кармак кирәк. Кармак безнең печәнлектә бабайның кармагын алып, бабай белән атны җиңгеп, менә монда инструментлар бар. Йорт тирәсендә эшләргә кирәкле көрәк, сәнәк, тырма, атка утырып, кармакны алып, чиләкне алып, балалар оныгы бабайсы белән балыкка китәләр. Шыңга аша дип әйтәләр. Дөрестән дә шулай икән. Мин яшь вакыттан, кыз чактан ук зур гаиләгә, кайнаналар, кайнаталар белән яши торган йортка килен булып төшәргә хыяллана идем. Менә Аллага шөкер, 19 ел инде иптәшем белән матур гына итеп яшәп ятабыз төп йортта. Кайнанам, кайнатам белән 3 кыз үстерәбез. Олы кызыбыз Зәринә, аңа 18 яшь тула инде. Икенче кызыбыз Ралинә 6-нчы сыйныфны бетерде. Кечкенәбез, төпчегебез Зифага 6 яшь. Шушы кызларыбыз безгә яшәргә көч, дәрт биреп, алар белән бергә үсәбез үзебездә. Алар безнең чын мәгънәсендә горурлыгыбыз. Кайнана белән кайнатама килгәндә, Аллага шөкер, минем әти белән әниемне алыштырган, чын мәгънәсендә бик акыллы, төпле, зирәк кешеләр булып чыктылар. Безгә менә үрнәк күрсәтүче, без алардан бик күп әйберләргә өйрәнәбез. Бу нигез инде безнең күптәнге борынгы әби-бабалары Радикның инде әби-бабалары шушы нигездә яшәгән. Минем кайнанам да шушында килен булып төшкән. Һәм ул да үзенең кайнанасы, кайнатасы белән бик матур яшәгәннәр. Шул тату яшәргә кирәк инде, әти-әниләр белән аларның да сүзен тыңлап, ничәгәле алтын урталыкка туры китереп, шулай итеп яшәргә кирәк инде. Аллага шөкер 19 ел бергә торабыз. Төрле вакыт булды инде, ансы торган вакытларда һаман матур гына да булып бетмәгәндер. Но балаларыбыз да шулай матур торсын инде. Бездән үрнәк алып, матур гаиләләр төзеп, Үрнәк була алсак иде. үрнәк була алсак, балаларга да үзебезнең әти-әниләр шикелле менә алардан үрнәк алабыз инде без. Шулай булса, матур гаиләләр төзсеннәр, алар да горурланып яшәсәк, алар белән теләкләр безнең шундый, алар өчен яшибез ич ни хәзер.